Тапшыруның алдагы котлау сәламен біз Иске Мастяк авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Абдюков Илдар Әнвәр улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 36 яшьлек туган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Эльмира, балалары Айдар һәм Зарина, әнисе Рафида Мөдәрисовна, кайнанасы Минҗия Самиулловна котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Тырыш, булдыклы, эш сөючән ирем белән без яратышып, кавышып, егет-кыз булып озак йөрмәдек. Якынымның җитдилеге аркасында тиз арада гаилә кырдык һәм бәхет илендә яши башладык. Мәхәббәттә 2 сөекле балаларыбыз туды. Бүгенге көндә кадерлем, олы гаилә безнең башлыгы дисәм, ялгыш булмас. Мин бик бәхетле итеп үземне бу дөньяда тоям. Чөнки иремне әти-әнисе бик акыллы итеп тәрбияли алганнар. Аның өчен гаилә, балалар беренче урында тора. Ул әнисенә, кайнанасына һәм бар туганнарына карата да бик игътибарлы, ихтирамлы кеше. Аңа теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итсәләр дә, ул беркемне дә кире кайтарып җибәрми. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тик тауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур җырларда үтсен. Янәшәңдә һәр чак сине яратучы, кадерли белүче якыннарың булсын. 2 балаларыңның да игелеген күрергә язсын. Алар бит сине шул кадәр яраталар. Эштән кайтуыңа яныңа чабалар. Озаграк юк булсаң да юксыналар. Алар да бүген бар теләкләргә кушылып үз мәхәббәтләре белән сине җылыталар. Яраткан ирем, йөрәк нурым, күңел кояшым син, бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер, сандугачы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә яратам дип бирсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең, зөбәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Син булганда беркем кирәк түгел, алмаштырмам алтын, көмешкә. Ходай сине биргән бәхет итеп, яратканы диеп минем өлешкә. Гомер буе яратырмын сине, синдер парым минем канатым. Ышан минем сүзләремә җаным, алихәдәй күреп сине яраттым. Хөрмәтле Илдар Әнвәрович, туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның җылысын тоеп, матур гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Nazlı сүзләреңнән акылымнан язама күрәмесең. Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Dünya матур ямеле, син булганга җаным, сине генә эзләп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле.
Моңлы бер җыр булып күңелемә кердең, яшик мәңге жуймый кадерне. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, Güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем.